Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда теләче телевидение саатына вакыйгалар тапшыруы. Студияда Лилия Хыямова бүгенге чыгарылышта. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә кызу эш башланырга тора. Алда язгы чәчү эшләре. Улы Миша, Кече Миша елгаларында быел да бозны шартлаттылар. Ни өчен? Теләче урта мәктәбе базасында Ажаган Зарница хәрби спорт уеннарының муниципаль этабы үтте. Яз җитү белән авыл хуҗалыгы өлкәсендә кызу эш башлана, алда язгы чәчү эшләре. Бу һәм башка сораулар турында сөйләшер өчен авыл хуҗалыгы белгечләре узган атнаны җаваплыгы шикләнгән Алан ширкәте базасында җыелды. Биредә семинар киңәшмә үтте. Тулырак Регина Ханипов дәвам итәр. Язгы кыр эшләре башлануга санаулы көннәр генә калып бара. Тиздән басларда хезмәт гөрелтүсе башланачак. Авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бу уңайдан әзерлек эшләре активлашты. Җаваплылыгы шикләнгән Алан ширкәте дә язгы кыр эшләренә тулысынча әзер. Районда язгы кыр эшләренә әзерлек буенча семинарның биредә узуы да очраклы түгел. Җаваплылыгы шикләнгән Алан ширкәте кирәгенчә орлык ашлама инде туплаган. Хәзерге вакытта язгы кыр эшләренә тулы әзерлектә дип әйтергә кирәк безнең хуҗалык. Семинарлар тулысынча җитә, артыгы белән агулар әзер, анда эшләүче кешеләр комплектлаштырылган, агулаучы машиналар шулай ук әзер, ремонтланган, кырга чыгасы техникалар тулы комплектлаштырылып, ике сменадашлары итеп кешеләр белән инде, эшчеләр белән комплектлаштырылып беткән. Хәзерге менә шул көннәр җылынганны семинарлар агуларга көтәбез инде, әзрәк җылытканнан соң семинарлардан башлыйбыз. Семинар барышында башка хуҗалыклардан килгән белгечләр үзләренә кирәкле мәгълүматлар белән танышып, тәҗрибә уртаклаштылар. Сөйләшү барышында язгы чәчүләргә әзерлек кенә түгел, техник куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәклегенә басым ясалды. Шулай киңәшмә барышында химик һәм биопрепаратлар да игътибар үзәгендә булды. Җир белгечләре үзләренә кирәкле, экономик яктан отышлы булганын сайлап, бу елның уңышын арттырырга дигән максат куйды. Язгы кыр эшләрендә катнашачак техникалар, агрегатлар да тулысынча әзер. Шулай ук кадрлар, механизаторлар проблемасы да юк дип үзенең чыгышында ассызыклады Алан ширкәте җитәкчесе Хәбир Фасхетдинов. Шул гранда бүген әзерлеккә килгән инде безнең бөтен техникалар әзер. Сезләрне карап китәсез. Вакытыга барган можно инде чаккач та ул күбәйеп тора механизатордан, күбәйеп тора специалистлардан, күбәйеп тора үзебездән. Шуның өчен без инде ул теге бүген генә башланган эш түгел. Күздән безнең бит инде парклар җылтыла, безнең бер генә көндә калган юк, парклар җылтыла, безнең кыш буе эш бар дип әйтәсем килә. Безнең бүген көндә 2 сварщик эшләп тора, кирәк булса көндез, кирәк булса төнне 2 сварщик, безнең бар токар, безнең бар тимерче егетләр. Үз алдына китерик, колхоз буламы, юкмы, мин аны әйтәм дигәндә кемдер нәрсәдә үстереп, кемдер ташып, кемдер килеп, шуның өчен ул яктан мин алгаш дип әйтәсем килә. Семинарның практик өлеше ширкәтнең амбар хуҗалыгында, техника паркында дәвам итте. Хуҗалык җитәкчеләре, агрономнар биредә язгы кыр эшләрендә катнашачак техникаларны тагын бер кат күзаллап, үзләре кызыксындырган сорауларга җавап алды. Язның бер көне елны туйдыра дип юкка әйтмиләр. Кыр эшләрен башлар өчен хәзер Ходай матур көннәр телибез. Исән-сау, хәтәрсез бу олы эшләрне башкарып чыгарга язсын дигән фикердә таралыштылар семинарда катнашучылар. Регина Ханипова, Илнар Ханипов, теләче телевидениесе. Тормышның ачысын да, төчесен дә татыган. Гомерләрен хезмәттә үткәргән өлкәннәребез районыбызда байтак. Шундыйларның берсе Айдар авылында гомер итүче Тәскир апа Зайнуллинага күптән түгел 90 яшь тулды. Районыбызда балалары, оныклары янәшәсендә бәхетле гомер кичерүче өлкәннәр санап бетергесез. Шундыйларның берсе Айдар авылында яшәүче Тәскирә Зайнуллина 90 яшен билгеләп узды. Аны истәлекле бәйрәмендә 6 баласы, 15 оныгы, 12 оныкчыга тәбрик итте. Алай гына түгел, җирлек район җитәкчелеге дә Ак әбигә үзләренең матур теләкләрен җиткерде. 5 яшьләргә синең шикелле тылда бармы минем шикелле 90 бар әле бераз бар. Синең шикелле матурлары юк Тәскир апа. Шул син открыткамы?
Бөек Ватан сугышында катнашкан батыр егет Миннехуҗа авылдаш кызы Тәскирәне үзенә карата. Тәскирә апа тормыш юлдашы белән 2 кыз, 4 ул тәрбияләп үстерә. Бүген ул килене Раилә, улы Расим тәрбиясендә кадерле әни, әби булып яши. Ходай бу рәхәтне күрсен дип озын гомер биргәндер ди тапшырубыз герое. Нәрсә дип әйтергә дә белмим. Балаларым бик әйбәт булды. Балаларымның игелеген күрим дип бергәндер инде Ходай Таала гомеремне. Менә аны күрсен дип. Аллага шөкер, балаларымнан зарланмыйм. 41 ел, 42 ел, 2нче яше җаламын да хәзер. Бабаемнан калганга. Алар яши бит әле, мин кичкенә шул төпчек малаем белә торам хәзер. Менә шул. Тормыш иптәше дә, Тәскирә апа да гомер буе хезмәттә булалар. Миннехуҗа абый механизатор булса, Тәскирә апа терлекчелек тармагында хезмәт куя. Көтү көтә, сыер сава, терлекләргә елгадан чилекләп су ташый. Шахтада күмергә тикле чыгара. Хезмәттә узган яшьлек елларын хәтердә яңартканда, әбинең бүген дә күзләре яшьләнә. Яшемне әйтә белмим инде балам. Җалан аяктан фирмага куйдылар. Әти сугышка китте. Җалан аяктан гәүдәм арзы булды. Менә шуңа күрә шуннан менә шул хәтле гел сыер саудык. Күтәреп, курмы ташып, кул белән сыер савып, шайтып үткәрдек. Җалан аяктан дип әйтү шул. Фирмада ултарлар бик әшәке сазыймы? Юкта, аякта аяк чабата бит инде безнең. Чабатаны шишенмәсә кайтып булмый, пычракны җырган килеш. Җалан аяк киреп савалар сыерларны. Шундый вакытта саудык балам. Тәскирә апалар гаиләдә 3 кыз үсә. Бүген аның сеңлесе гаилә апагына исән. Бер туган кызлар бүген дә аралашып яши. Тормыш юлдашы үлгәч тә, Тәскирә апа 12 ел кайнанасы белән гомер кичерә. Сугыш кырында әтисе батырларча һәлак була. Аның кайгысыннан әнисе дә мәңгелек йортка күчә. Шул вакытта тормыш сынауларын сабыр гына кичергән кыз бүген дә сабырлыгын югалтмаган. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Терроризм һәм экстремизм бүгенге көндә көнүзәк мәсьәләләрнең берсе булып тора. Алдагы минутларда бу турыда тулырак сөйләнер. Терроризм һәм экстремизм буенча районда нинди эшләр башкарыла икән, менә шундый очраклар бармы? Һәм булган очракта кая мөрәҗәгать итәргә була? Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Шуннан да менә бүгенге көндә терроризм һәм экстремизм актуаль темага әйләнеп бара. Барыгыз да инде масса күләм чаралардан күреп ишетеп беләсездер. Дөнья күләмендә нинди генә террористик актлар була һәм күпме курбан, күпме кешеләр һәлак була бу безнең террористик актлар нигезендә. Шуңа күрә бөтенебезгә дә сак булырга кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Район күләмендә инде эчке эшләр бүлеге тарафыннан, хезмәткәрләр тарафыннан эшләр алып барыла. Инде район җирлегендә җинаятьләр булмасын өчен, чыннан да инде мин әйтерим, район эчке эшләр бүлегенең сотрудниклары гына түгел, район күләмендә бөтен хезмәт, бөтен кешенең, бөтен җитәкчелекнең үз эшләгән оешмаларында тиешле чараларны күргән шартларына без бу җинаятьләрне үзебезнең җирлектә булдырмый кала алабыз. Халыктан нәрсә сорар идем дип әйткәндә, мин инде бүген көндә халыктан бик уяу булуларын һәм игътибарлы булуларын сорар идем, чөнки инде бер кешенең дә маңгаена язып куймаган, ул җинаятьче дип, ул террорист дип, шуңа күрә үзебезнең яшәгән җирлектә ят кешеләр килеп урнаша икән, кичекмәстән полиция бүлегенә яки инде үзебезнең участковыйга бу турыда хәбәр итеп, безнең төрле учетлардан, базалардан бу кешене тикшертергә кирәк. Инде алар килергә мөмкиннәр, инде төрле сәбәпләр табып һәм йортларны арендага алып яши башларга мөмкиннәр. Әгәр дә инде менә бу җирлеккә бернинди дә катнашылмаган, бернинди дә туганы булмаган кешеләр безнең район җирлегенә килеп урнашалар икән, бу кешеләрне без инде кичекмәстән тикшерергә тиешбез. Һәм бу кешеләрдән без инде күпме шикләнергә тиешбез. Ни өчен алар безнең район җирлегенә кайтып урнашканнар икән дип. Инде менә бусы менә әлегә әйтеп киткән фикерем кешеләр турында булса инде, яңадан бик игътибарлы булырга кирәк. Чит, ят техникаларга бүгенге көндә инде ташлап калдырып киткән машиналар булырга мөмкин. Инде караучысыз калдырган пакет сумкалар, чемоданнар игътибарлы булырга кирәк. Әгәр дә инде әйбергә юллагасыз икән, инде шулай ук кичекмәстән полиция бүлегенә хәбәр итәргә кирәк. Инде һәм бу әйберләргә берни дә кеше кагылырга тиеш түгел, һәм шул очракта инде тапкан кешеләр кагылырга тиеш түгел, чөнки инде бүгенге көндә шартлаткычлар төрле формада булырга мөмкиннәр. Алар инде кичкенә генә шырпы кабы һәм уенчыктан алып, инде зур сумкада, пакетларда да булырга мөмкиннәр. Нәрсә нинди менә билгеләре бар дип әйтеп торсагыз, инде монда булырга мөмкин, төрле чыбыклар чыгып торырга мөмкин, сәгать механизмы куелган булырга мөмкин, телефон куелган булырга мөмкин, батарей
механизмлар қойылған болырға мүмкін һәм инде билгеле бер аммиачный селитры исе килеп торган, аңкып килеп торган мөмкин бу әйберләрдән. Менә әгәр шундый үзенчәлекле әйберләр тапсагыз, безгә хәбәр итүегез турында. Ну, шул очракта инде менә мондый шалтыратулар күп булмасын өчен инде мен инде кешеләрдән үзләренең әйберләрен калдырмыйча җыштырып бирүләрен һәм инде югалтмауларын сорар идем. Быел да Олы Миша һәм Кече Миша елгаларында боз шартлаттылар. Бу ел сайын язгы ташуларны кисәтү уңаеннан шулай эшләнә. Быелгы боз шартлануны хәбәрчебез Илмира Ахмаджанова күзәтте. Су басу куркынычы янаган урыннарда яшәүчеләр синоптиклар хәбәрләренә ешрак кулак сала башлады. Көннәр җылыну сәбәпле кырларда эри башлаган кар, елгалардагы ташу сулар исә бигрәк тә зур куркыныч тудыра. Прогноз елдагыча инде ул бу йортларга һәр вакытта да әгәр дә безнең 2,5 метрдан артып китсә су Мишәдәге безнең анда гидропост куелган. Без моны алдан күреп, белеп, алдан кешеләргә җитештерү өчен гидропост тора. Без аны көненә 2 мәртәбә карыйбыз, иртә кич. Әгәр дә инде кисәк су арту күренеше булса, без инде моны тизләтәбез. Көнгә 4 мәртәбә, 2 сәгать, 4 сәгать разница белән карыйбыз. Әгәр дә инде кеше күп су күбрәк арта башласа, кинәт арту күзәтелсә, без инде менә бу 2 алдан әйткән авылларга кисәтү җибәрәбез. Бу авыллардан да специальный 2 бу авылларга хөкүмәт тарафыннан куелган оповещениелар. Булар ЕДДСтан кушылалар һәм кирәк вакытта без бу авылга сирена һәм текстовый рәвештә мөрәҗәгать итә алабыз. Дөрес, әлегә борчылу өчен сәбәпләре юк ди җаваплы белгечләр. Төнлә һава температурасы 0-дән бераз түбәнрәк, көндез 0-дән бераз югары тора. Шуңа су ташулар быел кинәт булмас дип ышаналар. Су басу куркынычы булган авыллар безнең районда да юк түгел. Караширма авылындагы кайбер йортларга елда су керә. Үзәктә дә су урамнарга тарала. Шуңа язгы ташуга бу авыллар ныклап әзерләнә. 79 елда ул беренче май алыннан булды инде. Как раз ул сом килде яз. Шулдан андай булган юк инде. Аннан соң тагы булды булды. Без бу якларга тамбар кулак инде. Бу якларны тамлар аркылы начар алмадылар. Безнең алкы йөртләр инде машиналар. Автобуслар. Өйләргә дә су баскандыр инде ул елны. Ешектән сояклардан чыкты шулай итеп. Ничегрәк сакланасыз менә үзегезнең инде су басамы? Басканда баланы бүтән чыгып битәбез инде. Киштирбай бирләрне мәсәләндә. Кирбиштар бер 2 көн инде күп булса. Татарстанда елга бозларын шартлату эшләренең беренчесе безнең районда башкарылды. Белгечләр иңелек бозның калынлыгын үлчәде. Ул 1 метр чамасы булып чыкты. Шуннан чыгып, алар күпме шартлаткыч кирәк булачагын исәпләп чыгарды. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте белгечләре 25 бәкет иште. Махсус бригада шартлату эшләрен башкарды. Все, работаем. Рыбаки со льда ушли! Ежегодно в Республике Татарстан планируется, проводятся превентивные мероприятия с целью предотвращения ледовых заторов. В этом году под эгидой Казанского танкового училища проводились эти мероприятия с целью не допустить, чтобы произошел затор льда, ну и соответствующее дальнейшее наводнение. Апрель айында исә уртача тәүлек һава температурасы җылы булыр дип көтелә. Димәк, елгалар күтәреләчәк. Язгы ташу вакытында район халкының иминлеген саклау беренче максат итеп куела. Бу уңайдан Теләчедә махсус комиссия да төзелде. Илмира Ахмаджанова, Инар Ханипов, Теләче телевидениесе. 26 март көнне Теләче урта мәктәбе базасында Ажаган Зарница 2016 хәрби спорт уеннарының муниципаль этабы үтте. Ярышларга 6 команда килгән иде. Барлыгы 84 катнашучы берничә төрле сынауларны үтте. Йөгерү, тарих фәнен белү буенча тест һәм башка ярышлар. Нәтиҗәдә Ажаган 2016 уеннарының җиңүчесе булып, Теләче урта мәктәбенең Миротворцы командасы танылды. 2нче урында Иске Җири, 3нче урында Олы Миша урта мәктәбе командалары. Хәзер әлеге җиңүче команда зона ярышларына әзерләнә.
Үзара салым җыю буенча референдум акчаларын җыю башланды. Авыл җирлекләрендә бу эш инде төгәлләнү алдында. Әмнәтләше авыл җирлегендә әлеге эш хәзергә сүлпәнрәк бара. Шуңа да хөрмәтле райондашлар үзара салым акчаларын кыска срокларда авыл җирлегенә тапшырсак иде. Акчаларны шулай ук Акбарс банкларындагы кассаларга түләү мөмкинлеге дә бар. Район газетасы Теләчегә дә язылу башланды. Икенче ярты еллыкка язылу бәясе 600 сум. Район хәбәрләре, район тормышы, районда булган чарадан репортажлар бары тик район газетасында гына. Район газетасы район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Районыбызның 25 еллык уңаеннан район мәдәният йортында Туган җирем Теләче иҗат фестивале бара. Бүген сезнең игътибарыгызга, хөрмәтле тамашачылар, район газ хуҗалыгы коллективы куйган концерттан иң матур мизгелләрне тәкъдим итәрбез. Üzüdürüp uyunu garmon Mağıla tuğan yağımdan Garmonumun avıl istelege Yüreklerde savı şağımdan Eyde garmon uyuna kuşağım jarlıyım Uyadı avıl bilerim Unutmadım şu kadar yaratan Hamanda sağınam oğul dilerim Eyde karnın uyuna kuşağım zırlıyım Uyadı oğulum ilerim Nindi unutmadım şu kadar yaratan Hamanda sağınam oğul dilerim Jırı bitu Eyle tağın beyizge düşsün Tuğan jirlerin taşlap gitkenler İşitse tağın yaşın tüksün Eyle garmon uyna kuşalıp zırlıyım Uyadı ağılım ilerim Nindi tanıdmadım şu kadar yaratam Hamanda sağınam oğul dilerim Eyde garmon uyna kuşalıp zırlıyım Uyadı ağılım ilerim Nindi tanıdmadım şu kadar yaratam Hamanda sağınam oğul dilerim Üzüdürüp uyunu garmon Mağıla tuğan yağıma Garmonumun avıl istelege Yüreklerde savı şağımdan Eyde garmon uyuna kuşalıp zırlıyım Uyadı ağılım ilerim Nindi tanıdmadım şu kadar yaratam Hamanda sağınam oğul dilerim Eyde garmon uyuna kuşalıp zırlıyım Uyadı ağılım ilerim Nindi tanıdmadım şu kadar yaratam Hamanda sağınam oğul dilerim Hamanda sağınam oğul dilerim
Hürmetli dostlar, qarşılığınız. Səhnədə Tatar xalq büyüyü bilən özümüzün qızlarımız, yigitlərimiz. Sağnılar şırnap alğan şaqta, bilmem nindi deva indi tabası, yartı canım haman sinde yaşı, tuğan yağım Şıtsu qalası. Olmalarının isi neden tatlı, erim isi bulanik eşi, bik şotlanıp, hem de qanatlanıp, sinde yaşayım bugün, tileşim. Şundan da bizning Isur G'alimov san'atda da, xizmatda da, sportda da tileşigine deb yaşı bugün. Olqışlar bilan qarşılayığız eli özün. Sahnemiz türünde Isur G'alimov. Sağınıp tuğan yakka koytkan şakta yarısı köngülüm qanatlana tartıla ol tuğan yakka qaytam məli tuğan yakka sinde qalğan yaşaqlarga yol şiddinde düzülüp üsken ayınlarını qışaqlarga sinde qalğan yaşaqlarga yol şiddinde düzülüp üsken ayınlarını qışaqlarga yaşau kişi martarıydı tuğan yaplık aytıp görsem sanın duğaçlar mığını singen şişmelerden sular üssem Qaytam əli tuğan yaqqa sinde qalğan yaşaqlarga yol şiddinde ezilib üsken ayınlarını qışaqlarga
қалған ешақларға Yol çitinde düzülüp üsken Vayınlarını kuşaklarına Yaşav kişim artır idi Туған яқны қайтып көрсәм Андуғашлар мұңы сіңген Шишмелерден сулар ішсәм Қайтам әлі туған яққа Сенде қалған ешақларға Yol шетінде түзіліп өскен Вайынларыны құшақларға Қайтам әлі туған яққа Сенде қалған ешақларға Yolu бойында түзіліп өскен Вайынларыны құшақларға Қайтам әлі туған яққа Сенде қалған ешақларға Yolu бойында түзіліп өскен Вайынларыны құшақларға Қайтам әлі туған яққа Сенде қалған ешақларға Yolu бойында түзіліп өскен Vayınlarını kuşaklarına Yolu boyunda düzülüp üsken Vayınlarını kuşaklarına Илсур Галимов. Эковесна 2016. 2 месяца санитарно-экологической очистки в Татарстане. Хочешь, чтобы жизнь стала лучше? Начни со своей территории. Эковесна 2016. Чисто на душе, чисто вокруг. Шуның белән хөрмәтле тамашачылар, Теләче телевидениесенең бүгенге эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин сезгә имин кичләр теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.